Ата информацион программасын алга таба дәвам итәбез. 2013 елда республикабызда үзара салым программасы гамәлгә керде. Халык тарафыннан җыелган үзара салымның һәр сумын Татарстан хөкүмәте 4 тапкыр арттырып, өстәмә финанслый. Әлеге акчалар җирлекнең көнкүреш шартларын яхшыртуга тотыла. Программаның үтәлеше хакында алдагы сюжетта. Авылларыбызда үзара салым республика программасы максатчан тормышка ашырыла. Соңгы 10 елда халык авылларында баручы төзекләндерү эшләренә куанып яши. Районыбызның 3 авылны берләштерүче Шикши җирлегендә дә халыктан җыелган үзара салым акчасына зур эшләр башкарыла. Әйтик, узган ел җирлектә 325 мең сумнан артык үзара салым акчасы җыелган. Әлеге сумманы хөкүмәт 1 миллион 300 мең сум өстәмә финанслаган. Авыл җирлеге башлыгы Радик Хәйретдинов бу акчаларны юллар төзекләндерүгә тотуны максат итә. Шикши авылында пионер урамы тыкрыгында Сардинка елгасы аша җәяүлеләр өчен күпер төзегәннәр. Озынлыгы 25 метр тәшкил итә. Хәзер авылның икенче урамына кыска юлдан гына да йөрергә мөмкин. Мәктәпкә дә якын. Без инде шушы үзара салым программасы буенча хайран еллардан эшлибез. Инде бу программа нигезендә бик күп кенә авыл җирлегендә эшләр башкарылды. Инде безнең бу эшләргә килгәндә безнең инде иң беренче юллар бик күп эшләр эшләнде юллар буенча, юлларны төзекләндерү буенча. Менә без бүген монда шушы үзара салым акчасына төзелгән, быел төзелгән җәяүлеләр күпер янында басып торабыз. 651 меңлек күпер төздек. Җәяүлеләр күпере бу инде безнең мәктәпкә, Шикши авылында мәктәпкә туры юл моннан. Безнең моннан балалар йөри, халык йөри. Инде бу программалар безнең инде дәвамлы булсын иде. Иң беренче рәхмәтемне әйтәсем килә үзебезнең республика рәисенә, яңадан үзебезнең районыбыз җитәкчелегенә шушы эшләрне башкаруда ярдәм иткәннәр өчен. Әлбәттә, үзара салымга халыктан җыелган акча белән генә бу эшләрне, бундый зур эшләрне башкарып чыгып булмас иде. Әгәр дә республикадан бу өстәле акча кайтмаса, инде бу безнең бу программа инде дәвамлы булсын иде. Яңадан да алга таба да инде рәхмәтемне әйтәсем килә үзебезнең халыкка шушы акчаны җыюда ярдәм иткәннәр өчен. Теләп башкарабыз халык белән бу эшләрне. Яңадан безнең спонсорларыбыз да мондый нәрсәләргә ярдәм итәләр. Шушы акчаны җыюда булышалар. Узган ел исә шулай ук үзара салым акчасына шушы ук урам юлына ташта түшәгәннәр. Авыл җирлеге башлыгы Радик Хәйретдинов күпер юлын һәм урамны яктырту өчен әле багана утыда куйдыру теләгендә булуын әйтте. Шулай ук балаларга уен мәйданчыгы, яшьләргә ясалма өслекле футбол кыры эшләүдә планга кергән. Авыл кешесе дә үзгәрешләрдән канәгать. Гүзәлия апа да шушы елга аша кыска юлдан йөрергә яратуын җиткерде. Әле менә хәзер дә җәһәт кенә почтага барып кайтып килешем ди. Ел сайын үзара салым акчасы җыела бит инде. Без аны бердә авырсынып бирмәйбез, теләп бирәбез, чөнки авылыбызда ел сайын диярлек бик зур үзгәрешләр, яңарышлар булып тора. Юллар да рәтләнә инде кирнәп, ул бузылып, ватылып та тора бит инде, техника да күп йөри. Шуңа күрә менә әле быел шушы бик матур кичкенә күпер салынды. Моңа авыл халкы бик шат. Чөнки безнең авылның бик күп өлеше шушыннан йөри, мәктәпкә йөри, эшкә йөри. Бик яратабыз, бик тузган иде. Шундый сөендек, бик рәхәтләнеп йөрибез. Аллаһның рәхмәте булсын. Моны төзүчеләргә, артыннан тырышып, оештырып йөрүчеләргә инде, җитәкчеләребезгә рәхмәт. Авылыбыз көннән-көн матурлана. Инде тагын юллар да яңадан менә асфальт салына дип тә ишеттек әле авылыбызга. Мин шушыннан гына йөрим гел. Авыл урамында машиналарда күп йөрим. Моннан бик тыныч, бик рәхәт, җәй көннәре бигрәк күңелле. Кышлар сайравын тыңлап кына гел шушы юлдан йөрим мин. Бу күпер бик әйбәт булды инде безгә. Аланьелга авылында яшәүчеләр исә менә бу асфальтлы юлдан инде 10 еллап файдалана. 2 километр 400 метр арага салынган бу юл Сабага бару юлына тоташкан. Биредә дә эш тукталмый, урам тыкрыклар төзекләндерелә. Әйтик, Комсомол урамының икенче башында 100 метр юлга да быел вакташ җәелгән. Юл бигрәк тә урам читендәрәк, яшәүчеләрнең мәнфәгатен кайгыртып эшләнгән. Җирлеккә керүче 80гә якын хуҗалыгы булган Сәрдә авылында бүгенге көндә төзекләндерү эшләре шулай ук дәвам итә. Үзара салым акчасы быел да
юлларны рәтләүгә тотылган. Авылның Гагарин урамы тыкрыгына 120 метр вак таш җәелеп, халыкка чиста юлдан йөрү мөмкинлеге тудырылган. Гомумән 3 авылда 830 кеше яшәүче җирлектә бүгенге көндә яхшы мәчетләр, кибетләр, мәктәп, балалар бакчалары, клублар гөрләп эшләп тора. Йорт җирләр таза, урамнар, юллар төзек. Тормышның ямен туеп, кадерен белеп рәхәтләнеп яшисе генә. Ил көннәребез генә тыныч булсын.